Hayırlı kеш, siz Müslüm televiziyaсын qoraysiz rayon көрен вакыйгалар белән сезне мин Римма Абзалова таныштырырмын бүгенге чыгарылышта. Тик соңгысы гына булмасын, Müslümнең яңа микрорайонында юл ачу тантанасы булды. Туфли киеп чыгып китү үзенә рәхәте тора инде. Гомерне саклап калалар. Без бергә, без бердәм райондашларыбыз махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм ысулларын барлый. Бәяләр нигә арта? Журналистлар азык-төлеккә бәяләрне өйрәнә. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Хөкүмәт программалары Müslümдә тормышка ашырыла. Әлеге фикерне Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе Дафит Хамадишин әйтте. Килешми булмый, район хакимият программаларының яртысыннан артыгында катнаша. Районда 20дән артык хөкүмәт программасы тормышка ашырыла. Юл төзелеше дә хөкүмәт программасы нигезендә башкарыла. Бу атнада Müslüm авылының аэропорт микрорайонында яңа төзелгән юлларны ачу тантанасы булды. Анда район башлыгы Альберт Хуҗин, Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе Дафит Хамадишин катнашты. Быел район үзәгендә яңа микрорайоннарда асфальт салу буенча масштаблы эшләр башкарылды. Авыл халкының тормышын уңайлы итүче программаларын тормышка ашыру зур куаныч ул. Монда торучы халык инде бик нык көткәннәр. 800дән артык кеше яши бу микрорайоннарда. Аның күбесе яшь гаиләләр, балалар белән гаиләләр. Шуңа күрә Müslümебезнең моторлыгы белән сокланып, алар да яшәргә тиештер дип. Шуңа күрә алар өчен бик зур сөенеч, безнең өчен бик зур сөенеч. Монда инде мотор иттереп яшәргә, өйләр салып, бәхетле гаиләләр белән балаларны күп тудырып. Ремонт эшләре аэропорт һәм Яңарыш микрорайоннарындагы урамнарда колхоз, комсомол, кооператив урамнарында башкарылды. Торак федераль программасын тормышка ашыру кысаларында Müslüm авылының яңа 11 урамына асфальт салынды. Безнең урамыбызга шундый шәп юллар ясадылар. Юллар бик начарыя. Менә без монда 3 ел торабыз инде. Шундый шәп юлларда йөрергә насыйп иткән икән, рәхмәт бик зур. Шундый өстенә әйткәндә туфли киеп чыгып китү үзенә рәхәте тора инде. Безнең микрорайон халкы бу вакыйганы бик күптән көтте. Без хәтта урам белән җыелып бәйрәм дә ясадык үзебезчә. Бу инде безнең өчен зур сөенеч, чөнки балаларга такыр юл, үзебезгә дә инде хәзер эшкә дә җиңел генә барабыз, җиңел генә кайтабыз. Инде калган урамнарга да моторын әйттереп салынып, шулай итеп мотор итеп, үзебезнең асфальт юлларыбызның кадерен белеп, сөенеп, рәхмәтле булып яшәргәсен. Урамнарга асфальт түшәү, яңа йортлар төзүгә дә этәргеч бирә. Аэропорт микрорайонына нигез салынуга 10 елдан артык вакыт үтте. 10 елдан күбрәк вакыт узса да, бүген дә биредә кечкенә шәһәрчекне хәтерләтеп төзелешләр дәвам итә. Микрорайон елдан ел үсә. Биредә яшәүчеләрнең яшь булуы сөендерә. Күп балалы гаиләләр дә күп. Объект сыйфатлы булып, озак еллар халкыбызга хезмәт итсен. Монда урам ачылды, безгә нык без бик сөенәбез һәм моңа нык эше. Мин монда асфальт куялар иткән нык элек уйладым да һәммәне куйдылар. Biz asfalt salonuna bik şat indim. Bu tüyda da yürüye gerek değil. Җәяүдә рәхәтләнеп йөрибез, велосипедта да рәхәтләнеп йөрибез. Без бик шат. 10 ел элек күкрәп иген үскән урында тулы бер микрорайон калкып чыкты. Бер-бер артлы төзелгән йортлар, урамнар хасил итте. Район хакимияте тарафыннан инфраструктураны яхшырту, юллар салу, урамнарны яктырту, су һәм газ линиялары үткәрү буенча да күләмле эшләр башкарылды. Юлларыбыз имин, сыйфатлы һәм озын гомерле булсын иде. Яңа салынган юлдан киләчәк буын балаларыбыз күбрәк атласын. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Müslüm телевидениесе. Бердәмлектә көч ди халык. Килешми булмый, махсус хәрби операция башланганнан бирле анда катнашучы егетләргә ярдәм оештырыла. Без бергә хәйрия концерты да шушы максатны күздә тотып үткәрелде. Концертта махсус хәрби операциядә катнашучы егетләрнең әти-әниләре, якыннары, локаль сугыш ветераннары, авыл җирлекләре башлыклары, волонтерлар катнашты. Тулырак Фәрида Гайнетдинова репортажында. Райондашларыбыз махсус хәрби операция зонасындагы егетләребезгә төрлечә ярдәм итәләр. Хәйрия концерты да әлеге ярдәмнең дәвамы иде. İşleyimiz deyip duruşlar күп, Allah'a şükür materiallarına borlap ezilip ne dura gerek. Rayon uyandı, oğullar uyandı, kişi uyandı, biz bik şat, bik süyüne düşünülür. Onlara bik süyüne rahmet. Video odzaflardakile rahmet eytip yozalarda, onlar indi süyüne. Yigitler rahmetten başka söz etmelerini bizge. Мәдәният йортына аяк баскан һәр кеше залга узганчы хәйрия тартмасына үзеннән өлеш кертергә ашыкты. Егетләребезне һәр яклап хуплау, аларга ярдәм итүгә районыбызның бар кешесе алынды. Илебез тынычлыгын саклаучыларга теләктәш булучы райондашларыбыз бихисап. Хәйриячелек инде төрле мәгънәдә аңларга була иде. Менә бүгенгесе инде бик яхшы.
Әлбәттә, кем күпме булдыра ала, шуның катлы ярдәм итәргә тырышабыз, без һәр вакыт ярдәм итәргә тырышабыз. Киләчәктә дә шулай итеп районыбыз үзебезнең егетләребезгә, райондашларыбызга ярдәм кулы сузар дип өметтә калабыз. Хәрия концертында волонтерлар хәрәкәте координаторы 12 тапкыр махсус хәрби зонага ярдәм илтүче Рүзәл Минхаҗев хөрмәтле кунак буларак катнашты. Ул үзенең уй-хисләре белән безнең белән дә уртаклашты. Халыкны күтәрелде. Мин үз гомеремдә бу кадәр халыктан күтәрелеш сизгәнем юк, күргәнем юк. Егетләргә кирәк әйбер, шул кадәр тиз җыелды. Тыл көчле булганда фронтта көчле. Халкым, рәхмәт сиңа. Кайбер районнар интегәләр, илтергә халык әйбәт җыя, илтергә кешеләр юк. Кайберләрнең илтергә егетләр бар, ләкин халык уянмаган. Менә безнең районда алхамдулиллах икесе дә яхшы эшли, берүз аңлап эшлибез. Рәхмәт сиңа халкым. Концертта махсус хәрби зонада булган егетләребезнең әти-әниләре, гаиләләре хөрмәтле кунак булдылар. Шулай ук бүгенге көндә ялда булган 3 егетебез дә концертны тамаша кылдылар. Сәхнәгә күтәрелгән район башлыгы Альберт Хуҗин үз мөрәҗәгатендә егетләребезнең махсус хәрби операция озатуга нәкъ 1 ел тулуын билгеләп үтте. Менә бу һәрбер безнең булган ярдәмебез бөтен район берләште. Кемдер токмаш кисә, кемдер бәрәңге белән кишеп киптерә, кемдер җылы киемнәр алып килә, кемдер акчалата ярдәм бирә, кемдер тиешергә булыша, кемдер акчалата ярдәм итә. Эшмәкәрләребез дә монда бик зур рәхмәт әйтәсем килә, аларга да бер кеше дә читтә калмады. Ул шулай ук бер төркем волонтерларга рәхмәт хатлары тапшырды, ихтирам сүзләрен җиткерде. Концерт район мәдәният йорты үз эшчәннәренең чыгышлары белән үрелеп барды. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә район халкы төрлечә ярдәм итә. Токмаш басып кисәләре, җылы юк башлар бәйлиләр, маскировка сеткалары үрәләр. Озак саклана торган азык-төлек, көнкүреш кирәк-яраклары алып җибәрүчеләр дә бар. Актив авыл җирлекләренең берсе Метрәйдә бу көннәрдә маскировка сеткалары бәйләделәр. Киң күңелле метрәйлеләр белән Наилә Салахова очрашты. Метрәй авылы мәдәният йортында бер төркем хатын-кызлар маскировка сеткасы үрү серләрен үзләштергәннәр. Башлап ут күршеләребез Актүбә шәһәренә барып тәҗрибә уртаклашып кайталар. Иң авыры сетка табу була. Төрле җирләргә заказ биреп кайтарталар. Спанбонд дигән материалны алырга район администрациясе ярдәм итә. Эшне башлап җибәрү авыррак булса да, бер өйрәнгәч 2 көнгә бер сетканы үрү берни тормый башлый аларга. Бу игелекле эшне авыл мәдәният йорты директоры Әнвәр Сәгъдиев башлый. Махсус хәрби операциядә егетләрнең үтенечен аяк астына салып таптап булмый бит. Өйрәнеп кайттык, үзебезнең авыл апаларына әйткәч, соглашаться иттеләр, беренче көнне үк чыктылар. Эшне бүлештек, кем нәрсә булдырала. Именно шулай 2 көнгә берне үреп торабыз. Бара инде шулай әкрен. Алла берсә тагын сеткалар кайта. Инициативаны бик күп авылдашлар күтәреп алалар, үзләре белән оныкларын да алып киләләр. Бу дөньяда кеше гомереннән дә кыйммәтлерәк тагын нәрсә бар соң? Бу сетка безнең күпме гомерләрне саклап кала. Күпме солдатларыбызның, безнең балаларыбыз алар, кемнәндер әтиләре, кемнәндер уллары, кемнәрнең оныклары. Алар бит күпме гомерне саклап калалар. Блиндажларны каплыйлар, танкларны, машиналарын каплыйлар. Бу бик кирәкле әйбер. Махсус хәрби операциядә Метрәй егетләре дә катнаша. Аларның исән-сау өйләренә кайтуларын теләп башкаралар бу эшне. Махсус операциядә безнең инде үзебезнең авылдан да берничә егет катнаша. Үземнең инде укытып чыгарган укучым Алмаз шушы операциядә һәм инде башкалар да инде шушы балаларны инде исәнлеген тәэмин итү өчен без шушы эшкә кушылдык. Сетка үрүчеләрнең теләкләренә без дә кушылабыз. Дөньялар тынычланып, егетләр исән-сау туган якларына әйләнеп кайтсыннар иде. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Көннәр суыта башладымы, төрле чирләр баш калкыта. Вируслы респираторлы авырулар белән чирләүчеләрнең күбәюе аңлашыла, тик кысып ашказан авыртып интегүчеләрдә, ютәлдән орын алмаучылар да бар. Моның сәбәбе нидә? Район хастаханәсендә ятып дәваланучылар бармы? Вәзгыятьне Лилия Шәймиева өйрәнде. Соңгы көннәрдә район хастаханәсенең ашыгыч ярдәм бүлегенә чакырулар һәм мөрәҗәгатьләр саны арткан. Райондашларыбыз югары кан басымы белән интегә. Моңа һава торышының кискен үзгәрүе дә тәэсир итә ди табиблар. Һава торышы үзгәреп тору кешеләрнең сәламәтлегенә начар тәэсир итәргә мөмкин. Бигрәкләрдә хроник чирләре булган кешеләрнең сахарный диабет, давлениялары булган кешеләрнең врач кушкан даруларны үзлексез эчәргә кирәк. Назаша итеп торган даруларны вакытында эчеп барсалар, бу әйберләр күзәтелми. Һава торышына карап,
буындарда жүрмес була, оякларда шондай 92 yaşta бетенмен. Күзгі салқыннар келіп жетті. Кескен тын yolu инфекциясы белән авыручылар саны дагын артты. Бу шир белән грипп дейбез инде. Бу шир белән олылар да ширлей, бала чагалар дагын күп мөрәҗәгать итә. Профилактиканы без тәкъдим итәбез инде, ул вакцинация беренче адым. Вакцинация ясатырга бүтән кешене чакырабыз. Өлкәннәрдә дә, балаларда да вируслы кескен респиратор авырулар күзәтелә ди белгечләр. Югары температура белән тумау төшеп, бума ютәл белән мөрәҗәгать итүчеләр дә күп икән. Менә хәзерге салкын, яңгырлы һава торышларында балаларның тын алу, сулыштан алу юлларында ялкынсу чирләре арта бара. Шуңа күрә грипптан, кордан бигрәк тә һәм менә тиеш булган националь календарда булган бүтән прививкаларны вакытында ясатып барырга мәҗбүри. Менә мәсәлән, балада 1 айда прививка ясатылган икән, 1 айда килергә тиеш ул бала һәм вакытында ясап барырга тиеш һәр прививканы. Һава торышыга карап килгәндә инде бу действительно обострение бирә. Шул опять-таки йөрәк ширләре, кан тамырлары, давление белән ширләүчеләр күп мөрәҗәгать итә. Ковид дигән бер кызыксындырган очракта бүгенге көндә ул практически регистрироваться етмей, но ашундай нелер инде мәгълүматлар безгә килә, что якын вакытта килеп җитү куркынычлыгы бар дигән. Иң мөһиме туңдырмаска, аякны туңдырмаскадыр дип уйлыйм инде. Алгайган сайын аяк туңар инде. Жу эшләтмәскә, аякны корытатарга. Шул сакланып йөргәнбез инде. Сәламәтлек бит иң кадерле. Көз җитү белән халык арасында шушы куркыныч дип әйтгәндә вирус авыруы тарала. Biz инде куркабыз, чөнки ул нык йогышлы булып шатланыла һәм инде кызганычка каршы хәзерге көндә иң аның түгел даруы эзләнеп табылмаган. Бу сәбәпле без инде халыкны соклансын өчен вакцинацияны тәкъдим итәбез. Бу чорда витаминнар кабул итү, дөрес туклану, организмны ял иттерү мөһим. Сәламәтлек сагында вакцинация тора ди табиблар. Вакцинациянең мөһимлеге һәм актуальлеге елдан-ел арта гына. Ağrıp gitken ikinde oldu, İdeşağında dikende. Şuna bir nek kana ağırgan eminde. Aptarapında falan sakildik. Hazrak tirileceğim, varara korurga gibi. Yaşası kilabetinde. Tirilsek bir eybet var yolu, yaşası kilabetinde. Gripka karşı vaksinasyon yasla olansa. Mene babayım ağrıp gitti de, bunda balnisıga kildik. Qoratırga. Bütün mene koysana kabinetga kirsen de sistralar şu kadar yoksa motor itip jılmayıp karşı alalar. Ebetlep tekşirerler, soruşturalar bütün üstünde. Rahmet olarga. Солқын тейп авыручылар саны җирлегебездә арта бара. Кескен тын юллары авырулары белән авыручылар саны да кимеми. Күрсәткечләр эпидемия чигенә җитмәсә дә, белгечләр грипптан саклану чараларын күрергә киңәш итә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Кибетләрдә бәяләр арту гадәти хәлгә әйләнде кебек, әмма әледән-әле кабатланса да бәя артуны һәр вакыт гаҗәпләнеп кабул итәбез. Азык-төлеккә бәяләр төрле кибетләрдә төрлечә, бәя арту сәбәпләрен журналистлар белгечләр белән берлектә ачыклады. Җәй көне килограммы 92 сум булган писюкның бәясе бүген 67 сумга төште. Көнбагыш майы язын шактый кыйммәтләнеп алган иде, бүген аның литры уртача 101-130 сум тора. Без фруктыларны сатып алабыз инде. Неләрне, овощларны шул бакчада нидә үстерәбез инде. Алай хаклары нормально. Бәяләр арта инде, Лилия. Бүтән җирдә дә арта, монда гына түгел, бүтән җирдә дә арта. Монда сыйфатлырак кебек инде, мин шушында йөрим. Азык-төлеккә бәяләр арту бигрәк тә өлкәннәрдә зур ризасызлык тудыра. Дөге карабыда ярмасына, макарон эшләнмәләренә бәя күтәрелгән. Икмәк һәм май продуктларына, сыр, эремчеккә дә бәя арткан. Ипи бүген 43-45 сум тора, җәй көне 36 сум торган батонны бүген 56-59 сумга сатып алабыз. Мониторинг үткәргәндә соңгы вакытта күзәтелә инде ярмалар күтәрелә. Рис, гречка, пшено, геркулес. Алар самый основной продукт була инде. Көндә ала торган кешеләр. Шуңа күрә инде 100 сумга рис күтәрелү кешеләргә мөкыйбатлы. Но альтернативасы бар. Җәй көннәр белән чагыштырганда, 51 октябрьдә чагыштырсаң да бәяләр төшә башладылар. Шикәргә
Ул 86-дан 79 сумнан булса, хәрге көндә мөсимдә 55 сумга да табыла, 72 сумга да. Җилек җимешкә бәя шул килеш күтәрелмәде дә, төшмәде дә дияргә була. Яшелчәләргә килгәндә язын кишер 78 сум торса, хәзер аның 1 килограммын 20 сумга да табырга була. Бәрәңге 19 сумнан алып 68 сум диапазонында тирбәлә. Суган һәм кәбестәгә бәяләрнең төшүе дә сөендерә. Кәбестәне җәй көне 54 сумга сатып алдык. Хәзер кибетләрдә аның килограммын 20-25 сумнан тәкъдим итәләр. Суганның килосы 70 сумга якын булса, хәзер аның бәясе кәбестәгә тең булды. Овощны әйткәндә инде бәрәңге бүгенге көндә бар ул 16 сумга да бар, 62 сумга да бар. Ул сравнение с 1 октября төште, 69-дан башлана, хәзер бүгенге көндә 62 самая высокая цена. Кәбестәләр төште, кишергә төште и суганга төште. Калганнары туралы. Бәрәңге яшелчәләрне үздерәбез, калган әйберләргә монда киләбез. Ягымлы әйбәтләр, яхшы нәрсәләр. Продукцияга бой ассортимент булганда гына бәяләр дә халыкка кулай булачак. Кибетләрдә конкуренция һәр вакыт булды. Конкуренция гади халык өчен отышлы. Халык эшсез шул ук вакытта сыйфатлы товар эзли. Сәүдә үзәкләре һәм кибетләрдә халык ихтыяҗларын канәгатьләндереп эшли белә. Мөслим эшмәкәрләре ассортиментны тоталар магазиннарда. Август-сентябрь айларында рис булмаса, макароннар булмаса, арзан бәядән нык кыйбатлыя. Бүгенге көндә тырышып табалар, алып кайталар. И мөслим прилавкаларында магазинда һәр рисның бәясе 50 сумнан да бар, 130 сумнан да бар. Основной ипи алар, инде калган продукцияларны сатып ала. Названиеләрдә ипи алып кайтып алып кайтар. Булай бәяләргә игътибар иткәнем юк. Кирәк әйберне аласың инде хәзер. Шактый нык арткан. Бу хәтле булмайды. Апельсиннар да, мандариннар да хәзер әле төшкән көтеп бирибез, лимоннар да бик каты арткан. Магазины белән бигрәк тә кайбер магазиннарда әз арткан, кайбер магазиннарда күп арткан. Бәяләрнең ни сәбәпле артуына төгәл генә җавап бирүче юк. Сыек май, ярма токмачларга, җиләк җимешләргә бәяләр артуына халык үзе дә сәбәпчедер. Кирәксә кирәкмәсә дә запас туплыйбыз бит. Сорау һәм ихтыяҗ булганда сәүдәгәрләрнең үз товарларына һәм продукцияләренә бәяне арттыруы билгеле шул. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим фермерлары белән дан тота. Кошчылык белән шөгыльләнүчеләр аерым игътибарга лаек. Гомумән, кошчылыкка нигез салучылар да мөслимлеләр. Яшьләр авылда калмый дисәләр дә, фермерлар арасында яшьләр дә аз түгел. Уразмәт авылыннан Илгизәр Газетдинов шуларның берсе. Казлар үстерүче фермер турында алдагы сюжетта. 31 яшьтә генә булса да 2 бала әтисе, булдыклы гаилә башлыгы, кошчылык юнәлешендә үз эшен башлап, аягында нык басып торучы фермер да Илгизәр. Бүгенге көндә аның хуҗалыгында 6000-гә якын каз исәпләнә. 2017 елда бу кошчылык эшен башлап җибәргән идек әти белән. Башта казлар белән генә шөгыльләнгән идек. Аннары бройлер чебиләр үстерә башладык. Яз көне без март аенда бер көнлек инкубатордан чыккан бройлер чебиләрне кайтабыз. Аларны бер ай үстереп шәхси хуҗалыкларга сатабыз. Июль айында фермер елда 2 атналык коз бәбкәләр алып кайта. Ноябрь аена кадәр үстереп, үзләренең һәм күрше-тирә авылларның уңган апалары белән матур итеп коз өмәләре ясыйлар. Козларны итләтә дә, тереләй дә саталар. Яшьләр авылда калмый, авылда эш юк дигән, шәһәргә күбрәк китәләр, шәһәргә тартылалар. Минемчә, бу дөрес фикер түгел. Эшләгән кешегә авылда да эш бар. Тырышып эшләсәң, районнан да ярдәм күреп була. Менә без тормыш иптәшем белән хәзер инде ничә еллар шул эшне бергә башкарабыз. Бер-беребезгә ярдәм итеп шулай эшлибез. Газетдиновның фермер хуҗалыгында 3 кеше даими эш урыны белән тәэмин ителгән. Сезонлы эшләрдә эшчеләрнең саны тагы да артып китә. Бүген Газетдиновларда коз өмәсе гөрли. Эшчеләр өчен душ, киену, чишенү бүлмәсе ясалган. Кош-корт продукциясе алырга килүчеләр дисбарьер, микроорганизмнарны юк итү өчен эшләнгән махсус җайланма аша үтә. Мәләр бит күңелле киләс эшләмәгәндә. Ишаны җыл кыйбыз. Бүгенге секундә. Тагын киләсәктә кем белә. Монда була, уннан да артып китә. Кадимәләр инде илектән килгән, әби-бабадан калган бурыч гадәт. Менә инде рәхмәт Илгизәр Тәргатовичкә, безгә шундый мөмкинлек ясады. Шатланып киләбез эшкә, шатланып кайтып китәбез. Акчаларны вакытында түлиләр. Кушауладан килгән кешеләрне машина белән килеп ала, барып ала, итеп куя. Илгизәргә дә бик зур рәхмәт. Әтисенең эшен дәвам итте менә. Шатлана киләбез инде менә шулай җылы, якты эш урыннары.
Инде моның ише җирменнән дары булмас инде ул. Китап карашыбыз, бик җәмле итеп. Яшьләр сирәк киләләр шул. Менә аларда кисени эш акчада гына түгел инде. Авыл буенча төшерде кешеләр бар инде ул. Бик тартылмыйлар шул. Ойсылу шәһәр кызы ире белән иңнегә куеп хуҗалыкны алып барган, берештән дә куркып тормаган үҗәт кыз күп кенә авыл кызларының борынына чиртерлек. Авылдан яшьләр китә, эш юк дип зарланалар. Эштән курыкканнар гына калага юл ала. Юл кулланмасаң, җиң сызганып эшләсәң, рәхәтләнеп яшәргә, мул тормыш алып барырга була. Үз эшеңне алып бару өчен авылда мөмкинлекләр күбрәк тә әле. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим гимназиясында бердәмлектә көч исемле район күләм хәрби тарихи квест үтте. Каникул вакыты булуга карамастан укучылар уенга җитди әзерлек белән килгәннәр. Бөтен Россия халыклар бердәмлеге көне һәм Татарстан Конституциясе көне уңаеннан оештырылган әлеге чарадан тулырак Гөлнат Җәлилова. Мөслим гимназиясе коллективы укучыларның тормыш иминлеге нигезләре һәм ватан тарихы предметлары буенча алган белемнәрен актуальләштерү, аларны гамәли яктан ныгытуның кызыклы формасын уйлап тапкан. Укучыларның каникул көннәрендә биредә хәрби тарихи темага квест уен оештырылды. Әлеге уенда безнең 9 команда килде, 9 мәктәптән 8 классларга, 8 класс укучыларына юнәлтелгән уен инде 8 класста, инде алар инде беренче ел ОБЖ фән укыйлар. Һәм инде күпмедер белемнәре тарих буенча да бар. Һәм инде шушы 8 классларда үткәрү инде актуаль дип саныйбыз. 4 кешедән торган 8 команда 13 станциядә кызыклы биремнәр эшләде. Сорауларга җавап бирде, күнекмәләрен сынады. Мөслим гимназиясе чараны оештыручы булса, музей һәм китапханә хезмәткәрләре аларга биремнәр әзерләүдә ярдәм итте. Станцияләрдә мәктәп волонтерлары да эшләде. Алар катнашучыларга бик таләпчән булды. Мин бу квест уенда подтягивание һәм отжимание өчен җавап бирәм. Бу күнегүләр безнең тормышыбызда физик яктан көчле булыр өчен кирәк. Бу уен безгә бик нык ошый. Теләк белән бардык. Каникулда өйдә генә ятмаска, шундый каникуллар, шундый уеннар бик шәп. Өйдә тегендә телефонда гына утыру түгел инде. Уен нәтиҗәләре буенча беренче урын Мөслим гимназиясенә бирелде. Икенче урынга Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе командасы лаек булды. Өченче урынны Салавыз Мухан мәктәбе укучылары яулады. Җиңүчеләргә кубоклар, дипломнар тапшырылды. Оештыручылар әлеге квестны традициягә әверелдерергә уйлый. Бу укучыларның республика күләм ярышларга да җитди әзерлеген булдырырга ярдәм итәр дигән ышаныч бар. Гөлнат Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җәй каникулларда мәктәп яны хезмәт һәм ял лагерьлары, урман или ял һәм сәламәтләндерү лагере эшли. Көзге каникулларда да укучыларга мәктәп яны лагерьларында ял итү мөмкинлеге тудырылды. Район үзәгендәге 3 мәктәптә лагерьлар эшләде. Бер атна дәвамында 120 укучы ялларын файдалы һәм күңелле уздырды. Каникулны кем генә яратмый икән, бигрәк тә оештырылган ялларны. Мәктәп яны лагерьларын аеруча башлангыч сыйныф укучылары үз итә. Лагерьнең көне иртәнге гимнастикадан башлана. Күңелле музыка астында балалар күнегүләр ясыйлар. Көн дәвамында төрле чаралар берсен-берсе алыштырып кына тора. Лагерь тәрбиячеләре эш планын алдан уйлап, төрле чараларга бик бай итеп төзегәннәр. Көзге каникулның беренче көненнән Мөслим гимназиясендә мәктәп яны лагере эшли башлады. 1-6 сыйныфлардан безнең барлыгы 40 бала йөри лагерьга. Алар арасында махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары да бар. Үзенчәлекле буларак безнең быелны 5-6 сыйныфлардан тупланган төркем хәрби патриотик юнәлештә эш алып бара. Укучыларын төрле яктан үстерү максатыннан саф һавада уеннар каралган. Аларны өстәл яны яки интеллектуаль уеннар алыштыра. Туган як музее, үзәк китапханә, мизгел, яшьләр үзәге, мәчетләргә экскурсиялар оештыралар. Бассейнда су керү дә каралган. Көзге лагерьда быел безнең 40 бала ял итә. Төрле яшьтәге балалар 1-нче класстан алып 4-нче сыйныфка кадәр. Лагерьнең программасы бик тыгыз, бик уйланылып эшләнелә. Балаларга кызыклы булсын өчен, буш вакытларын инде файдалы үткәрсеннәр өчен төрле экскурсияләр, очрашулар, төрле чаралар үткәрәбез. Лагерьда 2 тапкыр кайнар аш әзерләнә. 7 көнлек лагерьнең әти-әниләр түлеп торган өлеше нибары 247 сум тәшкил итә. Мәктәп яны лагерьларына беренче чиратта әтиләре махсус хәрби операциягә алынган яки контракт төзеп киткән балалар кабул ителә. Лагерь эшчәнлегеннән балалар бик канәгать.
Лагерьда тәмле ашаталар. Һәр көнне без яңа уеннар уйныйбыз. Бүген безгә апа бумага белән кайчау килергә кушты һәм картон ясарга надувательный роза. Яңа лагерьда ошый, анда тәмле ашаталар, 3 тапкыр. Киләсендә бөтен ашамлыклар кап-кайнар. Һәм миңа нык ошый, һәр елны ярыйсым килә. Манда төрле хәрәкәтле уеннар уйныйбыз. Манда бик тәмле ашаталар. Миңа бик ошый лагерьда. Мин лагерьны нык яратам, чөнки миңа төрле шигырьләр табам. Һәм мин анда рәсем төшерәбез. Тагын без анда пластилиннан нәрсәдер итәбез, чигу итәбез. Лагерьда эшләүче тәрбиячеләр укучыларга рәхәтләнеп ял итәргә барлык мөмкинлекләрен дә тудырганнар. Балалар спорт уеннары белән шөгыльләнәләр, саф һавада булалар, кул эшләренә дә өйрәнәләр, яңа дуслар табалар. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.